Барыгызга да сәлам. Мәйдан телеканалы эфирын лайыклы хит тапшыру белән дәвам иттерәбез. Биредә без мотор җырлар тыңлыйбыз, татар эстрадасы вәкилләренең яңалыкларын беләбез һәм сезне яңа исемнәр белән таныштырабыз. Бер сәгать дәвамында бүген сезнең белән мин Илгиз Шәкүров булырмын. Декабрьгә дә аяк бастык дуслар, урамда чынлап кыш хакимлек итә. Шулай итеп, бик тиздән 2024 елны да йомгаклаячакбыз. Әйткән иде диярсез, күз ачып йомарга да өлгермәячәкбез. Бер-беребезне яңа ел белән котлый башлаячакбыз. Ул арада безнең хит-парадка яңа катнашучылар килеп кушылды. Бүген аларның һәрберсе белән якыннан танышырбыз һәм ниләр эшләп йөрүләрен белербез. Ай ахырында кайсы җыр иң лаеклысы булып танылыр? Моны гадәттәгечә сез хәл итәсез. Мәйдан телеканалының ВКонтактедагы рәсми төркемендә үзегезгә ошаган җыр өчен тавыш бирергә онытмагыз дуслар. Без башлыйбыз. Беренче катнашучыбыз Гөлназ Салахова. Башкаручы лаеклы хитка үзенең йөрәгеңне алдама дип аталган өр яңа җыры белән килеп кушыла. Айгөл Вәлиулланың сүзләре Зөфәр Хәлирахманов кигенә язылган бу җырга Гөлназ инде яңа клип та төшереп өлгергән. Яңалыкларга килгәндә, Гөлназ интернетта үзенең аккаунтларын актив рәвештә алып бара башлаган. Соңгы арада бик күп яңа ел съемкаларында катнашкан. Сүз уңаеннан башкаручыны Мәйдан телеканалының яңа ел тамашасында да күрә алачаксыз. Тагын бер зур яңалыгым, ноябрьдә беренче иҗат кичәмне уздырдык. Бу минем өчен кызыклы тәҗрибә булды. Кичә бик күңелле үтте. Махсус кунак иҗатташ дустым Илназар иде дип шатлыгы белән уртаклашты Гөлназ. Йөрәгеңне алдама син, ялган хискә бирешмә, сиңа минем яндагына, минем белән килешә. Ялган хискә бирешмә, сиңа минем яндагына, минем белән килешә, йөрәгеңне алда.
Лайыклы хитнең ноябрь айы катнашучысы Фәрит Мифтахов декабрьдә дә хит парадта. Әмма бу юлы башка җыр белән. Башкаручы сезнең игътибарга тормыш мәгънәсе дип аталган иҗат җимешен тәкъдим итә. Бу җырыбыз буш урында гына тумады. Сүзләр авторы Гөлнур апа Айзат белән без еш кына туган нигез, туганлык, милләт турында фикер алышабыз. Тормыш мәгънәсе җыры шул дустана әңгәмәләрнең нәтиҗәсе. Аны тыңлаучылар да яратып кабул итте. Чөнки җыр һәр кешене үзенең тормышы турында уйланырга мәҗбүр итә дип сөйләде безгә Фәрит Мифтахов. Башкаручы бу җырына клип та төшергән. Җыр кебек үк видеода бик эчтәлекле килеп чыккан миңа калса. Игътибар экранга. Бу китапта шушы тормыш җыры мәгънәсе дигән җырыбызны кергән исәр. Мөмкинләслек итеп яшәргә, Тормышларның бөтен мәгънәсе. Матур җыр, искитмәде. Күңелләргә татлар кундырмыйча, яшәгәндә еллар күңелле. Саф чишмәләр сыман гөрләп җырлар, яшәүләре бәхет түгелме? Узган еллар өстен кабатланмый, якты мизгелләрнең һәммәсе. Үкенмәслек итеп яшәүдә тормышларның бөтен мәгънәсе. Дусларыңның авыр хәсрәтләрен урта гисәң йөрәк сынала. Бер сыныкны бергә бүлешкәндә, дуслык дәвам итә елларга. Узган еллар өстен кабатланмый, якты мизгелләрнең һәммәсе. Үкенмәслек итеп яшәүдә тормышларның бөтен мәгънәсе. Узган еллар өстен кабатланмый, якты мизгелләрнең һәммәсе. Үкенмәслек итеп яшәүдә тормышларның бөтен мәгънәсе. Туганнарың килсә киңәш сорап, ачык булсын һаман ишегең. Улы кеше хөрмәт итәр безне, онытмасак нигез бишеген. Узган еллар өстен кабатланмый, якты мизгелләрнең һәммәсе. Үкенмәслек итеп яшәүдә тормышларның бөтен мәгънәсе. Узган еллар өстен кабатланмый, якты мизгелләрнең һәммәсе. Үкенмәслек итеп яшәүдә тормышларның бөтен мәгънәсе. Үкенмәслек итеп яшәүдә тормышларның бөтен мәгънәсе. Тормышларның бөтен мәгънәсе.
Лайыклы хитның чираттагы катнашучысы Энҗе Егорова. Мәйдан телеканалы тамашачыларына бу исем инде таныш. Энҗе безнең хит-парадта беренче тапкыр гына катнашмый. Аның "Бала чагым" дип аталган җыры һәм клибы турында тамашачылардан бик күп кенә җылы фикерләр ишеткән идек. Яңа җырлар яздырабыз, алар "Бала чагым" җырыннан аерылып торачак. Тиз ритмлы, бик матур иҗат җимешләре булачаклар. Шулай ук концертларда катнашу өчен яңа образлар әзерлим, якын арада чыгышлар шактый булачак дип яңалыкларын сөйләде безгә Энҗе. Моннан тыш башкаручы тагын бер мөһим эш белән мәшгуль икән. Ул инде яңа елга бүләкләр әзерли башлаган. Миңа калса, Энҗенең бу гамәле аерым игътибарга лаек, чөнки вакыт бик тиз уза. Яңа ел хәзер килеп җитәчәк, аннары бөтен шәһәр халкы белән бергәләп, бөкеләрдә утыра-утыра бүләкләр эзләп йөгергәнчә, хәзер хәстәрен күрсәң яхшырак түгелме икән? Бу хакта уйлагыз әле, яме? Болашаққа қайтам ойларымда, туып өскен ғазиз йортыма, дәшер кебек ертең назлы бәнекәй, уян балам шәйең суына. Күңелем минем, йөрәгем минем, бик сагына сезне, сагына. Тик бер күрер идем, кайтып килер идем, шаулап үскән имән янына. Яшел ширәм буйлап йөгерәмен, төшләремдә ишек алдында, капка ачылыр да кайтыр әтекәй, кушып алыр җылы куйнына. Күңелем минем, йөрәгем минем, бик сагына сезне, сагына. Тик бер күрер идем, кайтып килер идем, шаулап үскән имән янына. Ağlamның инеш буйларына илтә иде сукмак, шундый тар гына. Ялан тепи, атлап алачагым, йөгерә терегемне каршыма. Күңелем минем, йөрәгем минем, бик сагына сезне, сагына. Тик бер күрер идем, кайтып килер идем, шаулап үскән имән янына. Тик бер күрер идем, кайтып килер идем, шаулап үскән имән янына. Хит-парадны Винарис Ильегет дәвам итә. Татарстанның атказанган артисты декабрь аенда сезгә татар халык җыры "Мөкәррәмәне" тәкъдим итәчәк.
Яңалыкларыбыз күп. Күптән түгел Лилиянең «Ялгышларга юл куйма» дип аталган җырына яңа клибы чыкты. Моның өчен Мәйдан телеканалына рәхмәтлебез. Тамашачылар бик ошатты дип сөйләде башкаручы. Винарис һәм Лилиянең тиздән тагын бер яңалыгы булачак. Алар ниһаять уртак җыр әзерли икән. Дуэтларны җыр авторлары махсус безнең өчен яза. Җырлар берничә булачак. Алар бик матур, эчтәлекле дип уртаклашты Винарис. Нәрсә дип әйтик, җырлы гаиләгә уңышлар телибез. Кем белә, бәлки яңа дуэт җырлар да безнең хит-парадка эләгер әле. Әлегә исә Винарис үзе генә җырлар. Ситсе күрмәгенне бергенә килгәйде. Киттергән шибириш булсын дип кенә сөйгән идем. Кәбет кәләмә Мәдинә беләвәр. Эшендәге серләрне сөйләмә беләвәр. Вагыйдыңнан чыккан чакта камышты уйып салдым. Сине уйлап бәгыркәем камыштан ишкә калды. Кәбет кәләмә Мәдинә беләвәр. Эшендәге серләрне сөйләмә беләвәр. Ситсе күрмәгенне кими башлаган иде. Рәхмәт җаусын дәшмәвенә сөйли башлаган иде. Магазинлар җипләр кайткан чилтән бәйләү шүйләргә. Дилләреңә сөйәп чыксын безне сөйләү шүйләргә. Эшендәге серләрне сөйләмә беләүгә. Аңладыңмы? Балаларын тота алмаdılar әле. Шәйнәп карадылар, йота алмаdılar әле. Кәмет кәләмә Мәдинә беләвәр. Эшендәге серләрне сөйләмә беләвәр. Кәмет кәләмә Мәдинә беләвәр. Эшендәге серләрне сөйләмә беләвәр. Мәйдан телеканалында лайыклы хит тапшыруын дәвам итәбез. Студиядә бүген дә кунагыбыз бар. Автор башкаручы Нияз Сафиуллинны сәламлибез. Нияз, сәлам. Сәлам Илгиз. Хөрмәтле тамашачылар, барыгызга да ялкынлы сәлам сезгә дә. Нияз, сине кабаттан лайыклы хитта күрүебезгә шатбыз. Әле ноябрь аенда гына күрешкән идек, шулай бит менә декабрьдә кабат очрашулар насыйп булды. Менә шушы вакыт аралыгында нинди яңалыкларың булды, нәрсәләр эшләп йөрисең? Әкрен генә авылларда концертлар куя башладым. Авыллар, районнарда, Аллага шөкер. Халыктан сорыйм, мин әйтәм, танып килдегезме дим. Танып түгел, яратып килдек диләр. Шуңа күрә тамашачыларга бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Концертны бик ошатып калдылар. Халык бик довольны китә концерттан. Алдагы көннәрдә тырышып, матурын әйтеп шулай эшләрбез дип уйлыйм. Тамашачыларны барыгызны да көтеп калам. Үземнең сольник концертларында бик мәгънәле, мощный матур җырлар белән сөендеребез дип уйлыйм. Шул. Бик матур яңалыклар белән килгәнсең, Нияз, һәм инде шулай дәвам итсен дигән теләктә калабыз. Лайыклы хитта ноябрь аенда син үзең язган яннарыңа барыйм әле җырын тәкъдим иткән идең. Монсында шулай ук менә үзең язган Иртәгәнең иртәсе дигән яңа җырыңны тәкъдим итәсең. Бу җырның тарихын сөйләп үтәле безгә. Киен инде үзең язганыңны аңладык. Менә сүзләрнең авторы кем?
иртән йоклап ятам, без бит инде артистлар сәгать 10-га 11-гә хәтле йоклыйбыз. Ничек дип әйтим, иртәнге 6-да Айдар Минхаҗев дигән шагыйрь шалтырата абзый ди, үзе инде ул миннән бер 15-16 яшькә алды. Абзый ди, мин ди бер җыр язган инде, җибәрсәм ди, шуңа ди көй яза алмассың микән ди. Әйтәм, җибәреп кара ди минде. Мин моны ди бер 5-6 артистка биргән инде. Яза алмадылар ди, чыгара да алмадылар ди, может син язырсың ди. Шулай диде инде. Әйтәм, Хәйра абитта тордым, ашап утырам, әйтәм, карыйм, нинди җырларсың бу, нинди сүз җибәргәнсең дигән. Җырның шигырьнең исеме Иртәгәнең иртәсе. Сразу укыдым да, миңа күңелдән генә көй язып куйдым. Утырдым да, 1-2 минутта җыр яздым. Вроде ничего нормально гына килеп чыкты. Шикелле халык бик ошатты бу җырны. Без моны ротацияларга бирдек, телевидениеларга, нитеп шулай халыкның күңеленә бик тиз керде инде. Әле пока интернет челтәрләрендә юк, озакламый килеп чыгачак ул. Алла бирсә. Димәк, шулай иттереп ул менә үзенең сәгатен көткән булып чыга инде. Әйе. Менә кемдер яза алмаган еллар буе шушы шигырьгә ки, мин язып шуны халыкка чыгарырга дип уйладым әле. Әйбәт булды вообще. Һәм инде Нияз, елның соңгы аена аяк бастык, тиздән яңа ел һәм һәр кеше үзе өчен ниндидер ел нәтиҗәләре ясый башлар. Менә синең очракта нинди нәтиҗәләр синең 2024 ел нәрсәләр алып килде? Ел нәтиҗәләре 2024 елда күпчелек тамашачылар мине инде теге күзлекле Нияз буларак беләләр. Мин күзләргә операция ясаттым, бик удачный гына килеп чыкты, Аллага шөкер. Нәтиҗәләр шул. Шушы күзгә операция ясау сәбәпле мин инде баянчы буларак белә иде халык. Баянны күтәргә кушмадылар. Шуңа күрә мин баянны икенче планга калдырдым. Һәм инде 20 ел язган җырларымны бүгенгесе көндә концертлар куя башладым. Нәтиҗә шул бит инде. Әкрен генә теге Үзеңнең карьераңны башладың. Үземнең Нияз Сафиуллин дигән кешене исемен күтәрү өстендә пока эшлим, Аллага шөкер. Алдагы көннәрдә дә бергә тамашачылар белән матур гына чараларда күрешеп, шулай концертларда күрешеп, бергә концертлар куербыз дип уйлыйм инде. Планнар шулай, ничек дип әйтим, алдагы көннәрдә яңа җырлар бик күп язылачак, клиплар төшерәбез, Алла бирсә. В общем, карап барыгыз, күзәтеп барыгыз, без социаль челтәрләрдә бар, бөтен җирдә безгә подписаться итсәгез, аралашып, матур гына итеп яшәргә язсын, шул. Нияз, без сиңа уңышлар телибез. Инде киләсе елның нәтиҗәләре быелгысыннан тагын да яхшырак булсын һәм инде лаеклы хиттагы шушы яңа җырың сиңа уңышлар алып килсен. Рәхмәт, Илгиз. Хөрмәтле тамашачылар, минем иртәгәнең иртәсе җыры өчен тавыш бирсәгез, мин бик тә рәхмәтле булырым. Рәхмәт сезгә. Unutkandыр дисәм, юк икән, алгалыйсың әле исләрегә. Юллагансың хәбәр, ничек диеп хәлләр, күрешик әле дип иртәгә. Көтәсе, ничек сабыр итәсе, кайчан килеп җитәр икән иртәгәнең иртәсе. Көтәсе, ничек сабыр итәсе, кайчан килеп җитәр икән иртәгәнең иртәсе. Нигә дәштең күрешергә, чуалыплар китте уйларым. Әле генә төсле исләремә төште синең белән узган елларым. Көтәсе, ничек сабыр итәсе, кайчан килеп җитәр икән иртәгәнең иртәсе. Көтәсе, ничек сабыр итәсе, кайчан килеп җитәр икән иртәгәнең иртәсе. Тынғы таба алмыйм, сәгатьләрне саныйм, бигрәк уза көнедә. Әйтергә дип сиңа бары сайлап кына, сүзләремне җыям күңелгә.
ertasi Qachon kelib jitar ekan ertaganing ertasi Kütəsilər nişik sabır itəsi Qachon kelib jitar ekan ertaganing ertasi Qachon kelib jitar ekan ertaganing ertasi Чираттагы катнашучыбыз Әминә Әхмәтҗанова. Ул бу айда хит-парадтагы иң яшь башкаручы булачак. Әминә безгә үзенең «Әнием» дип аталган бик матур җырына клипны тәкъдим итәр. Мәктәп укучысы буларак башкаручы тырышып белем алуын дәвам итә. Укудан соң иң беренче урында Әминә өчен әлбәттә иҗат тора. Ул яңа җырлар иҗат итә. Күптән түгел генә «Яңа ел» дип аталган җыры барлык музыкаль мәйданчыкларга чыккан. Моннан тыш яшь башкаручы концертларда чыгыш ясый, үзен алып баручы буларак та сыный. Күпләр инде белә, Әминә әле «Хыял» дип аталган трионың солисты да. Әлеге трио белән дә күп кенә чараларда чыгыш ясап йөриләр кызлар. Şişlerimden sıyba bu yadan nazlı qaraş belən irkəli Yılağanda qışıb yuvada bir şuumna görə ödəli İn qadirli kişim fəriştəm minim Bəqidli bulluzaq yaşa İsmim Artur kızı Əminə buldu. İmanlı, tevfikli, mehribanlı bala bulsan idi. Amin ya Rabbi. Cevap taba bütün sıravğam var nersenin Qayan belədir bütün işkə jitdi silgirə Zarlanuna bilmikləgil İn qadirli kişim fəriştəm minim Bəğirli bulluzaq yaşa Əniyim İn qadirli kişim fəriştəm minim Bəğirli bulluzaq yaşa Assalamu alaikum. Xallaringiz şekilsen sağlardamı? Bu bizning subhanallah maşallah Əminəmiz bulam indi. Şoň xallar iyi barakallah zuruskan ekan subhanallah. Baxtli bolsun, tawfiqli bolsun Rabbim inşallah. Qağazga resim düşürəm Əniyimə zərlim bular Resimimdə matdur şəşəklər Köngüldə iniz güdülər İn qadirli kişim fəriştəm minim Bəğidli bulluzaq yaşa Əniyim İn qadirli kişim fəriştəm minim Bəğidli bulluzaq yaşa Əniyim Bəğidli bulluzaq yaşa Əniyim Мәйдан телеканалында лайыклы хит тапшыруын Динара Сәйдбатталова дәвам итә. Динара декабрь айында сез яратып өлгергән «Бергәләп» җырына клибын тәкъдим итә.
Башкаручының яңалыклары шулай ук күп булып чыкты. Беренчедән, ул яңа җырлар иҗат итүе, клип төшерергә җыену турында сөйләде. Икенчедән, бизнеста үзенә зур игътибар сорый икән. Динараның җыр белән бергә әле бизнесны да алып баруын күпләр инде белә. Моннан тыш башкаручы әле әни кеше дә бит. Малайлар үстерүче Динара үзенең иң төп вазифасы дип, әлбәттә, әни булуны саный. Шушы күп төрле рольләрне башкарганда без Динарга уңышлар телибез, ә игътибар экранга. Алло, улам, без бүген өйгә кайтмыйбыз, яме? Безнең бүген әтиң белән бәйрәм. Без сине яратабыз, балам. Дәвәни еңне тыңна. Күзләремә тутырып кара, күзләр аша күренә яралар. Ярагына түгел йөрәктә тормыш эзләре. Бәхетле мизгелләрдә күп булды, давылларда югалып калмадык. Кулдан кулга тотынышып тик бергә атладык. Әле ярый син барла бу якты дөньяларда. Бер-беребез өчен килгәнбез дөньяга. Әйдә гел шулай атла, алга таба гел шулай атла. Бер офыкларга карап атлыйбыз бергәләп. Хаталарны тик бергә төзәтик, бер-беребезне гел шулай ишетик. Бер көнлек дөньяларда үпкәләүләрне кертмик. Тормыш матур, балалар үсәләр, буйга җиткәч барсын да белерләр. Аларга үрнәк булсын безнең үткән гомер. Әле ярый син барла бу якты дөньяларда. Бер-беребез өчен килгәнбез дөньяга. Әйдә гел шулай атла, алга таба гел шулай атла. Бер офыкларга карап атлыйбыз бергәләп. Әле ярый син барла бу якты дөньяларда. Бер-беребез өчен килгәнбез дөньяга. Әйдә гел шулай атла, алга таба гел шулай атла. Бер офыкларга карап атлыйбыз бергәләп. Бер офыкларга карап атлыйбыз бергәләп. Лайыклы хит тапшыруын дәвам итәбез һәм студиядә чираттагы кунакларыбызны сәламләр вакытта җитте. Каршы алыгыз лайыклы хитның декабрь ае катнашучылары. Сез яраткан дуэт Гүзәлия һәм Артур Минхаҗев. Сәламлибез сезне, Гүзәлия, Артур. Сәлам Илгиз. Сәлам Илгиз, сәлам Гүзәлия. Сәлам Артур. Сәлам хөрмәтле тамашачылар. Бик шатбыз сезне үзебезнең студиядә күрергә һәм әйдәгез яңалыклардан башлыйк. Ниләр эшләп йөрисез, нәрсәләр майтарасыз шушы кышкы көннәрдә? Гүзәлиядән башлыйк. Эшлибез.
тиртүгәбез, концертларда эшлибез. Банкет менә мин Мәскәүдән 2 банкет эшләп кайттым. Хәзер үземнең адымнар мәктәбендә булачак иҗат кичәмә әзерләнеп йөргән мәл. Әник мин алмадың син Мәскәүгә? Син бит Сәйдәш мәдәният үзәгеннән чыгалганың юк, шуңа күрә дә шулаймы? Әйе. Менә шуңа күрә безнең бит алга таба була бик каты матур конкурс, гармунчылар җыены. Чакырып калам сезне дә, шулай ук тамашачыны да бик күңелле булачак. Монда инде бик каты күп заявкалар килде. 100дән артык. Шуңа күрә төрле баянлар, тальянлар, гармунларны күрәчәкбез. Һәм инде менә шулай үзегезнең һәрберегезнең үз юнәлеше булса да, уртак дуэт эшчәнлеге дә дәвам итә, шулай бит. Һәм әйдәгез, шуңа әйләнеп кайтыйк. Менә хәзер бит эстрадада дуэтлар күп, җырчылар тоталар да, дуэт яздыралар, әйе, куркып тормыйлар. Ә менә сезнең танда миңа калса ул аеруча уңышлы булды. Искә төшерик әле, менә кем тәкъдим ясаган иде дуэт булып җырларга һәм уйлаган идегезме шулай уңышлы булыр дип? Чөнки җырларыгыз хитка әйләнә, тамашачылар сезне ярата, безгә килгән фикерләр аша да без моны беләбез. Илгиз, син килешәсең инде безнең менә дуэт башка дуэтлардан бик аерылып тора ул. Беренчедән. Икенчедән инде дуэтның башлап җибәрү турында Артур әйтсен дип, дөресрәк булыр ул. Күптәннән Илгиз хыялым бар иде Гүзәлия белән җырларга бер сәхнәдә. Аллага шөкер, менә шушы хыялым тормышка ашты. Дөрестән дә менә бүгенге көндә бик каты күп дуэтлар, әмма ләкин без иң яхшылары. Тәкъдимне сез ясаган булып чыктыгызмы? Мин ясадым. Сез кабул иттегез. Әйе, мин рәхәтләнеп кабул иттем, чөнки кайчандыр элек мин Казан егетләре төркеменең җырларын инде бер туктаусыз тыңлаган кеше бит. Бик яратып тыңлый идем җырларыгызны. Рәхмәт, бик зур. Белмәгән идем. Менә, белдең инде. Сезнең берничә дуэт җырыгыз бар, һәм менә үзегезгә кайсысы иң якыны һәм ничек уйлыйсыз, менә кайсысы иң уңышлысы, иң Мин әйтсәм әреме? Менә бүгенге көндә 4 җырыбыз. Нәрсә әйтәсем килә? Һәрбер җыр менә күңелгә, йөрәккә минем ята. Алар дөрестән дә ничектер менә без аны узаклап эшләдек. Беренчедән аранжировкаларын ничегрәк булырга тиеш. Бу именно менә бу җырга ничегрәк булыр икән дип, подпевкаларын үзегез беләсез. Һәм дә инде әлбәттә сәхнәдә үзеңне күрә белергә кирәк язганда бу җырны. Чөнки син аны менә сәхнә записта күрмәсән, студияда, сәхнәдә аның менә шынлыгы күренми. Шулай бит Гүзәлия. Шуңа күрә без Гүзәлия бик моңа җитди игътибар итәбез. Мин дә килешәм, ләкин минем барыбер минем өчен аеруча якын булган җыр мин яраттым сине. Мин аны менә җырлаганда да шундый кирип китәм, рольгә шундый рәхәт аны башкаруда. Бик матур еш ул. Җырласы да килеп китте. Җәйге җылы яңгыр булып яудым. Бик матур җыр. Һәм инде менә безнең хит-парадка килгән диңгез җыры турында да сөйләшеп китәсе килә. Без инде тамашачылардан да беренче фикерләрне ишеттек. Шундый русча әйткәндә заразный җыр диделәр. Чөнки анда диңгез әйме кабатланып тора. Шушы җыр турында сөйләп китсәгез, һәм инде менә клипта төшергәнсез бит әле. Махсус клип төшерү өчен бардыгызмы инде диңгезгә? Әйе, анда бит диңгез дигән заманча телдә хуковый сүзләр бит, шуң кабатлана торган сүзләр. Алар истә кала инде. Темасы да бит аның кызыклы, диңгез темасы. Без махсус бардык Сочига бу клипны. 3 көндә без аны төшердек. Диңгез буенда. Матур килеп чыкты буга инде. Эшләдегез дә, ялда иттегез инде. Килеп чыкты. Ял итүләр булмады, күбрәк без төшерү ягын карадык инде, чөнки бит материал күп кирәк анда. Һәм инде яңа җырлар турында сорыйсы килә. Булачакмы, көтәргәме әле безгә яңа җырлар Гүзәлия һәм Артурдан? Беренчедән инде әйтәсе килә, әзерлек бара үзебезнең сольный концертыбызга. Дөрестән дә җырлар языла. Аны кашан икәнен әйтеп бетермибез, име? Әзерлек бара. Демәк, бу икегезнең концерт булачак. Икебезнең, әйе. Менә бит әле нинди яңалыклар да беләбез бүген. Демәк, җырлар көтәргә, концерт көтәргә. Менә тагын бер тиздән бер җыр булыр дип өметләнеп калабыз, чөнки аның аранжировкасы ясала бүгенге көндә. Ишетерсез.
Һәм инде рәхмәт, бүген безгә килүегез өчен уңышлар телибез, дуэтларыгыз шулай күп булсын, һәм инде тамашачылар да аларны яратып кабул итсен. Илгиз, без дә сезгә рәхмәт әйтәсебез килә. Сезгә зур уңышлы проектлар теләп калабыз. Һәм Хөрмәтле дуслар, безнең дуэтыбызга, матур дуэтыбызга тавышларыгызны бирегез. Без сезне бик каты яратабыз. һәм концертларда көтеп Калабыз. Шаллы диңгез, зәңгәр диңгез, иксез, шиксез. Сулый алмыйм, яши алмыйм, мин бит синсез. Дулкын тынмый, йөрәк сыкрый, янам көям. Сине генә, сөям, сөям. Диңгез, диңгез, диңгез ярында. Синең куллар минем кулымда. Зәңгәр, зәңгәр, зәңгәр күзләрең. Сине генә җаным эзләдем. Диңгез, диңгез, диңгез ярында. Синең куллар минем кулымда. Зәңгәр, зәңгәр, зәңгәр күзләрең. Сине генә җаным эзләдем. Ярсы дулкын, биек дулкын килер китәр. Yollar үтәр, зәңгәр диңгез безне көтәр. Китмә җаным, сөйгән ярым, бу яраша. Зәңгәр диңгез, шиксез диңгез, безне дәшә. Диңгез, диңгез, диңгез ярында. Синең куллар минем кулымда. Зәңгәр, зәңгәр, зәңгәр күзләрең. Сине генә җаным эзләдем. Диңгез, диңгез, диңгез ярында. Синең куллар минем кулымда. Зәңгәр, зәңгәр, зәңгәр күзләрең. Сине генә җаным эзләдем. Диңгез, диңгез, диңгез ярында. Синең куллар минем кулымда. Зәңгәр, зәңгәр, зәңгәр күзләрең. Сине генә җаным эзләдем. Диңгез, диңгез, диңгез ярында. Синең куллар минем кулымда. Зәңгәр, зәңгәр, зәңгәр күзләрең. Сине генә җаным эзләдем. Лайыклы хитның чираттагы катнашучысы Илзирә. Ул сезгә үзенең «Кайтып килик» дип аталган яңа җырын һәм клибын тәкъдим итәр. Яршыллыда яшәп иҗат итүче башкаручы җыр белән бергә шулай ук үзенең яраткан һөнәре шәфкать туташы булып эшләвен дә дәвам итә. Бу хакта беләйдегезме әле? Иҗаттагы яңалыкларына килгәндә исә Илзирәнең шушы көннәрдә генә беренче альбомы дөнья күргән. Анда аның бөтен җырлары тупланган. Шулай ук моңа кадәр бер кайда да ишетелмәгән композицияләре урын алган.
Альбомны иҗат кичәсендә тәкъдим иттек. Чаллыдагы 300 кешелек залда тамашачыларым белән очраштым. Бик дулкынландыргыч, зур вакыйга булды. Шунсы куанычлы, билетлар юк иде дип сөенече белән уртаклашты башкаручы. Без Илзирәне беренче альбомы һәм аның презентациясе уңышлы узуы белән тәбрик итәбез. Соңгысы булмасын. Туктатыгыз әле. Авылым хавасын сулап кайтасым килә. Туган йортым, жыя бүген балаларым, миндә кайтам, әткәй-әнкәй туганнарым. Җыелышып, бер гөрләшү сыгымы, барыбыз да тик бер килгән мәңге түгел. Кайтып килик, ятим итмик туган йортны, балкып торсын изге уты. Тормыш гамын читкә куеп вакыт табыйк, әткәй-әнкәй фатихасын алып калыйк. Кайтып килик, ятим итмик туган йортны, балкып торсын изге уты. Тормыш гамын читкә куеп вакыт табыйк, әткәй-әнкәй фатихасын алып калыйк, әткәй-әнкәй фатихасын алып калыйк. Капка алды, парлы кояш тора балкы, әткәй-әнкәй сезнең куен хәзер тансы. Туган йортның бусагасы уттай кайнар, түргә узгач тугарылып китә җаннар. Кайтып килик, ятим итмик туган йортны, балкып торсын изге уты. Тормыш гамын читкә куеп вакыт табыйк, әткәй-әнкәй фатихасын алып калыйк. Кайтып килик, ятим итмик туган йортны, балкып торсын изге уты. Тормыш гамын читкә куеп вакыт табыйк, әткәй-әнкәй фатихасын алып калыйк, әткәй-әнкәй фатихасын алып калыйк. Сезгә бик күп сөйләр сүзләр, очрашканыда яшьләнә шул учан күзләр. Туган йортның язмыш бездән шикләмәсен, ишекләре гомерлеккә бикләнмәсен. Кайтып килик, ятим итмик туган йортны, балкып торсын изге уты. Тормыш гамын читкә куеп вакыт табыйк, әткәй-әнкәй фатихасын алып калыйк. Кайтып килик, ятим итмик туган йортны, балкып торсын изге уты. Тормыш гамын читкә куеп вакыт табыйк, әткәй-әнкәй фатихасын алып калыйк, әткәй-әнкәй фатихасын алып калыйк. Бүгенге хит-парадны Руслан Зөлкарнаев йомгаклый. Башкортстанның ат казанган артисты лайыклы хитта беренче тапкыр катнаша. Ул сезгә үзенең «Бәхет» дип аталган җырын тәкъдим итәр. Руслан Зөлкарнаев татар тамашачысы өчен чагыштырмача яңа исем. Аның тавышын сез радио һәм телевидение аша моңа кадәр ишетмәгән булсагыз, тиздән бу хәл үзгәрәчәк. Бу хакта Руслан үзе әйтә. Башкаручы үз алдына Татарстан тыңлаучыларының күңелен яулау максатын куйган. Тиздән миңа 50 яшь тула. Мөһим дата.
Аны Уфада тамашачыларым белән бергә зур концертымда билгеләп узарга телим. Хәзер бик җитди әзерлек эшләре алып барабыз. Җырлар яздырабыз, сюрпризлар әзерлибез. Барсы да яхшы узар дип өметләнәм дип сөйләде Руслан Зөлкарнаев. Без Русланны якынлашып килүче гомер бәйрәме белән тәбрик итәбез һәм концертының уңышлы узуын теләп калабыз. Мин күрәм синең күзләреңнән әйтелмәгән каты серләреңне мин сизәм күңел түрем белән яшерелгән кайнар кисләреңне һәркемгә дә кирәк Yaratkаны якын кеше һәркемгә дә кирәк үзеңнең тиңе һәркемнең дә тизрәк Шәңгә ашсын өмметте һәркемнең дә булсын бәхете Мин беләм җитеп каты йозакка Бикләсәң дә татлы хыялыңны Мин киләм юк дигән булсаң да Җылытырга синең җаныңны Һәркемгә дә кирәк Yaratkаны якын кеше һәркемгә дә кирәк үзеңнең тиңе һәркемнең дә тизрәк Шәңгә ашсын өмметте һәркемнең дә булсын бәхете Аңна булды синең карашыңда Моң-зарыңны бетте Бөтен уйларыңны Мин чыктым Бит синең каршыңа Яктып торга бары юлларыңны Һәркемгә дә кирәк Yaratkаны якын кеше һәркемгә дә кирәк үзеңнең тиңе һәркемнең дә тизрәк Шәңгә ашсын өмметте һәркемнең дә булсын бәхете Матур җырлар тыңладык, җырчыларның яңалыкларын белдек, күңелле итеп аралашып алдык. Шушы матур ноктада лаеклы хит тапшыруын тәмамлап торыйк. Мин хит-парадта катнашучы җырлар арасыннан үзегезгә ошаганнары өчен тавыш бирү мөмкинлеге турында искәртәм. Нәкъ менә сезнең тавышлар иң лаеклы хитны билгели. Фикерләрне Мәйдан телеканалының ВКонтактедагы рәсми төркемендә кабул итәбез.
Бүген 1 сәгать дәвамында сезнең белән мин Илгиз Шәкуров булдым. Тиздән күрешербез. Пока-пока.